Selam dostlar. Барыңызға да сәлем, менің есімім Гүлназ, һәм менің янәшәмдә Сулейман. Бүген без чираттагы өр яңа кызыклы уенны караячакбыз. Сулейман туграк сөйләле. Bu головоломка. Головоломка. Мен әлі білмеймін Русланда. Баш ватабыз димәк, баш ваткыч. Мен білмеймін Русланда кирәк эшләргә. Мин дә белмим, ха беләчәкбез. Чөнки какое животное самое... Иң зур җәнлекне табарга кирәк. Бик кыен бу. Табылмассыңдыр, әйме? Насыл шул. Аха, бу карале, монда головоломка булгач, монда әле аның ниде бар? Фил бит инде зуррак, әлбәттә, Русланнан, әйме? Ләкин монда рәсемдә Русланны зур итеп ясаганнар. Димәк, без аны рәсемгә карап сөйләргә тиешбез. Менә. Что нужно сделать, чтобы цветок расцветел? Расцвел. Чәчәк атсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Әлбәттә, су сибәргә кирәктер инде. А кояш кирәк аңа, кояш кирәк. Болытларны куып, кояшны чыгарырга кирәк. Искиткеч. Поставить. Какой чудес. Давай, Митя, Искиткеч. Положить слона в холодильник. Башта ошарга кирәк. Кичкенә чакта шундый бер бар иде безнең. А. Открыть холодильник. Открыть холодильник, засунуть сюда, закрыть Ишеген холодильник. ошарга, филне куярга һәм ябарга. Дальше. Бу бик гади иде Что шундый. ближе всего к нам? Безгә иң якыны нәрсә? Луна опять. Монда тагын бер ни бардыр. Ой. Күрәсеңме җөмләгә? Ближе всего к нам. Безнең язылган җөмләгә нәрсә якынрак? Кояш түгел бит инде. Баш эшләми безнең. Насколько тебе понравилась наша игра? Ставьте пальцы вверх. Вот это ваш Бу подкаст. бетте. Благодарим за поддержку. Вот это баш подкаст. А дальше да. Уровень 5. Сколько у Ничек нас без беренчедән 5-кә күчтек. Без сколько у нас кусочков пиццы? Әйдә санап кара башта. 5 бит инде. 5 булмас. Ник? Бик кызык булды әле, тукта. Сколько у нас кусочков? 1, 2, 3, 4. Yok, 5 демаса, аңлашыла, моның монда тагын ниндидер котлылы ягы бар. Не все так просто, как нам кажется. Баш подкашлайнак безнең өчен. Yok, точно бер түгел. Бер түгел. 1, 2. Yok инде, Сулейман, монда 5. Ләкин безгә уйлап карарга кирәк. Сколько у нас кусочков? 0 дер инде, 0. Ну-ка. Yok. Ну, у нас-то нет пиццы, он сюда присоединен. Плюс 20. Посмотри под кусочками. Конечно. Аңладыңмы син нәрсә эшләргә? Мне кажется, так. Yok, ул алынамы ни? Ул алынады икән бит әле. Без аны куян белергә тиеш идек. А реально? Кара әле. Тукта. Тукта, басма әле. Олты була. 10. Юк инде. Юк, нигә? Булар астында тагын бардыр. Менә барысында ни дип чык, аерым менә шул куеп чыгый. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А кем белгән аны? Шулай оста буласың. Ярар, всегда ищи больше. Я занял место второго гонщика. На каком я теперь месте? Молодец, афарин. Смахни влево. Смахни. И? Yok, bu senin вправо был, ведь инде. Влево кирәк. Biz иң гади берләрне эшли алмыйбыз. И что тут? Прочитай внимательно. Смахни влево. Влево. Ну, все булды. Я прям в шоке. Минде. Где зеленый Покажи, круг? где зеленый круг. Аланы сейчас смешать надо, да? Кушарга кирәктер. Да, вот, молодец. Ну, да. Я худой. Без булды. Что не так с этой картинкой? Рәссам битсин. Что с этой картинкой Не так. Нәрсә монда дөрес түгел. Әйдә игътибар белән карагыз. Киемнәре. Бәлки киемдә генә түгелдер инде, уймы? Анда тагын бер нәрсә күчмиме? Бер нәрсә дә күчми. И без ул сорауга ничек җавап бирергә тиеш, кайда? Язарга тиешме без аны? Басарга тиешме? Мин аңламыйм. Мы тогда будем кликать везде. Әйдә, басып карыйк әле. С этой картинкой. Что с этой картинкой не так? Әйдә, барып карыйк. Күрәсең берәр нәрсә? Мин күрмим.
Ну, может, цветами типа отличается. Һәм без аны нәрсә эшләтергә тиешсең? Бассак та бер нәрсә үзгәрми бит. Бу уенны кем тапты? Бу уенны кем тапты? Пожалуйста. Объяснись. Лучше слезарь уйнаган булсак. Что с этой картинкой не так? Что тут арбуз, что ли? Юк, әгәр дә без монда туры килмәгән әйберне тапсак та, без аны ничек аңлатырга тиеш, мин шуны аңламыйм. Я не знаю. Монда бит язарга буш әйберләр дә юк. Я инде. О, что? Смотри. Ну-ка. Кулы. Куло 6 пальцев, видимо, было. Или 4. Менә. 6 пальцев. Аңлашылды. Поймай 5. Капырманды. Падающих кына, төшә торганнарны тот. Остан чыга торганнарны тотма. Ага. Булды. Ансы кирәкми. Ансы бит остан. Понятия не имею, как эти яблоки летают. Пушок должен перепрыгнуть. Бер яктан икенче якка сикерергә тиеш бу писи. Ага. Бәлки аны аударырга кирәктер, юкмы? Юк. Әгәр узаграк басып торсаң, бармагына алмы узаграк басып тор. Юк, алай бөтенләй эшләми. Тагын бер тапкыр аударып башлап кара әле. Телефонны биреп. Юк. Тагын бер вариант. И как это сделать? Бөтен дүрт усулында карадык, берсе дә килеп чыкмады. Һәм без аны Накорми его грибом. грибом, гөмбә ашатырга кирәк. Без моны ничек аңларга тиеш идек? Дальше. Монда без Включи это, слишком опасно. кабызырга кирәк, чәйнек. Нигә кайчы? Может, разрезать надо? Ник. Ток суга хәзер. Чытыртып тор, ишетәсеңме? Включи это. Аның кнопкасы бармы соң? Тимәсе бармы? Бар. Все булды. 4 умножить на Монда 5. безнең тапкырлау да бар, игътибар белән кара. 4 плюс... Сначала Башта кушабызмы, яисә? Сначала умножаем. 5 умножаем на 5. 25. 4 плюс 25, 29. А башта алмыйбызмы? 25-тән 2-дә. Сейчас посмотрим. Да, Да, молодец. Ира, кадерле дуслар, без әле дәвам итәбез, чөнки монда дәрәҗәләре күп һәм бу башваткыч бик кызыклы булды, әйме, Сөләйман? Һәм әлеге минутларда без сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Барыгызга да пока-пока. Пока-пока.